طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا Muhammad. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле буалылар. Без сезгә Буа мөхтәсибәтенең ноябрь аенда уздырылган дини чаралар видеожурналын тәкъдим итәбез. Бу ай Мәүлид аена туры килүе сәбәпле, чараларыбызның да күбесе Мәүлид аена багышланган булды. Эфирыбызның төп вакыйгалары. Буа мәдрәсәсендә читтән торып уку бүлегенең укулары башланып китте. Ихсан фонды Буа мәдрәсәсенә ярдәм күрсәтте. Буа мөхтәсибәте вәкилләре Ульянда Мәүлид бәйрәмендә катнашты. Мөхтәсибебез Илмир хәзрәт Хасанов Болгар шәһәрендә Мәүлид мәҗлесендә булды. Районыбызда Мәүлид кичәсе Килдураз авылыннан башланып китте. Әлки авыл зиратында өмә узды. Буа мәдрәсәсендә Мәүлид бәйрәме оештырылды. Госман мәчетендә әниләргә бәйрәм кичәсе багышланды. أنت نور على النور أنت مصباح. Ноябрьнең 5-сеннән алып 10-сына кадәр читтән торып укулар оештырылды. Ерак араларны якын итеп килгән шәкертләр иртәдән кичкә кадәр гыйлемнәрен арттырды. Буа мәдрәсәсе шәкертләренә һәр көнне 3 тапкыр туклану һәм мусафирларга мәдрәсәдә торып уку мөмкинчелеген тудырды. Быел читтән торып уку бүлегенә 25 шәкерт кабул ителде. أنت نور على النور أنت مصباح. Чаллы шәһәре Ихсан фонды Буа мәдрәсәсенә гошер сәдакалары тапшырды. Буа мөдире Илмир хәзрәт алып килүче фонд җитәкчесенә чиксез рәхмәтләрен җиткерде. Килгән кунаклар мәдрәсә тормышы белән танышты. Чаллылар мәдрәсәдә әзерләнгән мул табын артында сөйләшүләрен дәвам итте. أنت نور على النور أنت مصباح. 13 ноябрь көнне Ульян өлкәсенең Киндяковка бистәсенең мәдәният сараенда Мәүлид аена оештырылган дини чара булып узды. Чарада Дагестан һәм Грозный шәһәреннән килгән кунаклар да булды. Мәүлид бәйрәмендә мөхтәсибәтебездән Госман мәчетенең имамы Ринат хәзрәт Ибраһимов һәм яңа төзелеп килүче мәчет имамы Шамил хәзрәт Валиуллин да катнашты. Ринат хәзрәтебез моңлы тавышы белән мөнәҗәт әйтте. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Allah'ın dostu ya Muhammed, bizge şefaatçisin ya Mustafa. Sallallahu aleyke ya Muhammed, sallallahu aleyke ya Mustafa. Jidi kakük kiştin sin ya Muhammed, Allah ile sileştin sin ya Mustafa. Sallallahu aleyke ya Muhammed. Мәүлид бәйрәме бик матур узды. Аны оештыручы дин кардәшләребезгә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте булсын. أنت نور على النور أنت مصباح. 19 ноябрь көнне имам мөхтәсибебез Илмир хәзрәт Хасанов Болгар җирендә ислам мәгарифенә багышланган конференциядә катнашты. Башта төрле шәһәрләрдән килгән имамнар озак кына доклад чыгышларын ясадылар. Төрле мәсьәләләргә фикер алмаштылар. Соңыннан Болгар Ислам академиясе бинасында сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм туган көненә багышланган Мәүлид кичәсе узды. Үзебезнең Үзебезнең, балаларыбызның, оныкларыбызның, җитәкчеләребезнең күңелләренә тәүфыйк, һидаять биреп, яши торган дөньяларыбызны ислам дөньясы кылсаң иде. Үзеңнең кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып яшәүне насыйп кылсаң иде. Кунакларны Икмәк музеенда мул табын артында сый-хөрмәт иттеләр. Әнтә нурун алән нур, әнтә мисбахус. Районыбызда Мәүлет кичәсе 20 нче ноябрь Килдураз авылыннан башланып китте. Кадим хәзрәт мәҗлесне вәгазь-нәсыйхәт белән башлап җибәрде. Хәзрәт сөекле пәйгамбәребезнең кешелек дөньясына әйтеп бетергесез зур йогынты ясаганы турында сөйләде. Аллаһы Тәгаләнең сезләргә сәламен, рәхмәтен һәм бәрәкәтен җибәрәм. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү, дим, газиз кардәшләр. Аллаһы Тәгалә Субхана бу шушы мәҗлесләребезне мөбарәк мәҗлесләрдән насыйп әйләсә иде. Һәм инде менә бу бүгенге җыелышыбыз безнең инде Расүлебез Хатамун Нәбия, Ашрафул Әнбияи Мөхәммәд саллаллаһу туган көненә багышланган. Һәм инде дөрестән дә менә бүген Рабигуль Әүвәлнең 12 көнендә таң белән ул дөньяга килде. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Һәм инде шушы кичә, шушы таңда, шушы көндә Аллаһ Тәгалә хәзрәтләре күп кенә могҗизаи хәлләрне ирештерде. Һәм инде беренчесе булып аның Кәгъбәтулла янындагы эчендәге 360 пот барысы да ауды, күбесе җимерелде, ватылды. Шамил хәзрәт бөтен авылдашларны Мәүлет ае белән тәбрик итте. Пәйгамбәребезнең һәр үрнәген үзебездә булдырып яшәргә кирәклеген аңлатты. Буада яңа төзелеп килә торган мәчеткә үзләренең өлешләрен кертүчеләргә рәхмәтен җиткерде. آخرين وصل على سيدنا في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Шушы мәчеткә җыелган әһелләр алып килгән садакаларны, биргән садакаларны, акчалата биргән садакаларны һәм дә ризык китергән садакаларны үзең рәхмәтең белән кабуллардан кылсаң иде. Я Раббым, җыелуларыбыз хәерле җыелулардан булса иде. Әй Раббым, вәгазьләр сөйләнде. Шушы вәгазьләр хәерле вәгазьләр булса иде. Шулай ук сөйләүчегә дә, тыңлаучыга да үзең рәхмәтеңне насыйп кылсаң иде. Әй я Раббым, үзеңә генә сыгынабыз, үзеңә генә гыйбадәт кылабыз, үзеңә генә өмет итәбез, үзеңә генә сыгынабыз, тәвәккәл кылабыз. Әнтә нурун алән нур, әнтә мисбахус. Әлки авыл зиратында өмә булып узды. Шунда төшерелгән видео язманы без сезгә тәкъдим итәбез. Оештыручысы Таһир Җиһангәрәй улы Юнусов сүзләренә караганда, халык бу өмәгә бик теләп катнашты. Шарипов Фәнис Закир улы бераз авыл тарихын искә алды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Без Гает бәйрәменә кайтканнан соң зиратлар чистарту турында бик каты сүз чыккан иде. Бу сүзне безнең Юнусов Таһир күтәреп алды. Менә Таһир монда ул эшли. Шушы эшне тотынды ул башкарырга. Шушы зират кырыйларын тотып, ниләрне исәнлекнең истәлеккә яздыра торган баганаларны куеп һәм халык белән сөйләшеп бергә акча җыйдылар. Еш чистарту турында Таһир атна саен белдерүләр чыгарып, шушы зиратның бик күп кырыйдагы агачларын ниләрне кисеп, бик каты чистарттылар. Ул җәй башыннан үзе тотынып, ике-өч Илдар, Таһир Юнусов, бик гүзәл Илдар, менә шулар тотынып эшләгән бу. И халыкны Хөрмәтле авылдашлар, безнең Буа районы мәктәбе бу эшне миннән сорыйлар инде, ничек килеп чыкты дип. Бу былтыр безнең шулай туганнар җыелгач, азрак сөйләшеп утырган идек. Азрак зират кырыйлары тирән кергән, чистада түгел, азрак чистартып булмасыннар дип. И хотя бы кырыйларын яңартып булмасын икән инде. Үзе егет белән сөйләшеп торганда Илдар исемле инде ул. Илдар, синең дә вакытың булса, азрак зиратларга менеп, үзебезнең хәлдән килгәнчә генә бераз чистартмыйбызмы соң дип сорагач, ул бик шатланып риза булды. Эй, Таһир абый, шундый мин эшем пешеп йөри иде, ничек кенә бу эшне шулай башлап җибәрергә дип, яхшы була, син менәм, әйдә, мин риза дип, менеп менә шулай итеп башланган эш дип әйтәсем килә инде монда. Менә бу бит инде үзебез исән чакта һәрберебез моны эшләргә тиеш. Монда һәрберебезнең әти-әнисе, әби-бабалары, Буа мөхтәсибәте мондый өмәләр бүтән авылларда оештырылсын иде дигән теләктә кала. أنت نور على النور أنت مصباح 25 ноябрь көнне Буа мәдрәсәсендә Мәүлид кичәсе булып узды. Күп кенә дин кардәшләребез Буа мәдрәсәсен якын итеп, Буа, Тәтеш, Кайбыч, Чүпрәле районнарыннан кунак булып килделәр. Мәҗлес пәйгамбәребезнең туу турында кыскача видеоролик белән башланып китте. Коръән укыганнан соң сүзне мәдрәсә мөдире Илмир хәзрәт Хәсәнов алды. Ул Мәүлид бәйрәме белән котлап, үзенең теләкләрен җиткерде. Туган айларында без күбрәк пәйгамбәребезне башка көннәрдән нирәк аермалак һәм инде башка айлардан аермалак без инде шушы айларда күбрәк пәйгамбәребезнең тарихын искә төшерәбез, аның инде тормышын искә төшерәбез, чөнки инде үзебезгә гыйбрәт, үзебезгә ул тормышыбызга без әгәр дә аны куллансак, иншалла безнең тормышыбыз бик каты бәрәкәтле була иншалла. Менә шуңа күрә шушы кичәгә багышлап менә шундый бер матур очрашу безнең инде әлхәмдүлилләһ Махмуд хәзрәт тә килде, менә безнең төбәктә казыйбыз Инсаф хәзрәт тә килде, Чүпрәле районының имам мөхтәсибе Рөстәм хәзрәт тә килде. Бәйрәмдә мәктәптә укый торган кызлар, мәдрәсә шәкертләре шигырьләр сөйләп, мөнәҗәтләр әйттеләр. Кырык яшендә Мухаммедкә Алладан вәхи килгән. Пәйгамбәр бул, ислам нурын җиһанга тарат дигән. Укы дип пәйгамбәргә Коръән китабы биргән. Җибраил фәрештә аны аят-аят индергән. Шидәгатне сүзләдем син, табигатьне эзләдем, хакыйкатьне күзләдем син, Мустафа Мөхәммәд. Мәхмүд хәзрәт үзенең үтемле вәгазен сөйләп, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вәссәламнең сөннәтен үтәп, аңа күп кенә салаватлар әйтеп яшәргә өндәде. Әниләр бәйрәме белән котлап үтте. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулихил карим ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Аллаһ Раббыбызга, безне юктан бар итүчегә, безнең күңелләребезгә, йөрәкләребезгә иман нурын иңдерүче Аллаһ Раббыбызга рәхмәтләребез, мактауларыбыз, шөкраналарыбыз, хәмдү-сәнәләребез булсын. Һәм шушы дөньяларга, нәкъ шушы Рабигыл әүвәл аенда дөньяга туган һәм безнең өчен бөтен яктан үрнәк булган җәннәт юлын, бәхет юлын безгә өйрәтеп, күрсәтеп калдырган Мөхәммәд пәйгамбәрнең изге рухына салаватларыбыз, догаларыбыз, сәламнәребез ирешсен. Тагы бер тапкыр әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Аллаһның иксез-чиксез сәламе, рәхмәте, бәрәкәте һәр барчабызга, һәр барчабызга насыйп булсын. Пәйгамбәр галәйһиссәламне искә төшерәбез, шулай бит инде. Намазыбызда искә төшерәбез. Аллаһ бөек дип башлыйбыз намазыбызны, Аллаһу әкбәр дип, намазыбызның ахырында сәламгә кадәр салават әт-тәхият укып, аны искә төшерәбез. Чөнки бу Аллаһның әмре. Без аны догаларыбыз белән, салаватларыбыз белән күңелебездә, телебездә истә тотарга тиешбез. Бу хакта да пәйгамбәребез үзе дә әйткән. Беренчедән, Аллаһ Тәгаләнең сүзен тыңлыйк әле. Нәрсә дип әйтелә? Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инналлаһа ва малаикатаһу. Аллаһ Тәгалә үзе һәм аның фәрештәләре нәрсә эшлиләр? Салават әйтәләр пәйгамбәр галәйһиссәламгә. وبعد الممات آمين آمين يا مجيب الدعوات. Allahu Ekber. Bütün әниләрне, әни булган кешеләрне, безне күкрәк сөтләре белән имезеп үстергән әниләребезне үземнең исемемнән һәм бөтен тәүфиклы балалар исеменнән котлыйм. Исән сау булыгыз, озын гомерле булыгыз. Безне беркайчан да догаларыбыздан калдырмагыз иншалла. Амин. Алла рәхмәте яусын, хәзрәт. Бик мәгънәле, бик матур, бик күркәм, безгә бик гыйбрәтле вәгазьләр. Иншалла киләчәктә дә шулай дәвамлы булса иде, иншалла. أنت نور على النور أنت مصباح 28 ноябрь көнне районыбызның Госман мәчетендә бик матур чара булып үтте. Ул кадерле әниләребез хөрмәте хакына узды. Мөслимәләр рәисе Гөлира ханым Шәйдуллина районыбыз мөслимәләрен күркәм табын артына җыйды. Мәҗлестә әниләрнең өстенлеге турында күркәм вәгазьләр, насихатлар сөйләде. Чарада Хаҗилар мәчете имамы Фәим хәзрәт Сөлейманов, Госман мәчетенең икенче имамы Ринат хәзрәт Ибраһимов катнашты. Аллаһның дусты син, я Мухаммад. Безгә шәфәгатьче син, я Мустафа. صلى الله عليك يا محمد. أنت نور على النور أنت مصباح. Ә мин сезнең белән шуның белән саубуллашам. Әссәламү алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле балалар. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.